Донбасста махсус харби операция үткәрүне республиканың дин әһелләре дә шәрехли. Татарстан мөселманнары диния нәзәрәтендә мөрәҗәгать белән чыкты. Украинадагы низах узган атнадагына башланмады. Ул 8 ел дәвам итә инде. Дәүләттәге борылыш нәтиҗәсендә Украина неонацистлар кулында калды. Аларның кешелексез гамәлләреннән барлык конфессияләр, шул исәптән мөселманнар зыян күрә. Без моңа чик куюлар дип ышанабыз, дуга кылабыз. Ил җитәкчелеге карар кабул итте. Хәзер безгә киләсе чакырулар алдыннан берләшергә кирәк. Мәсәлән, кошакларны сыендыруда булышу. Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте аларга азык-төлек һәм матди ярдәм күрсәтүне оештырды, диелә Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте мөрәҗәгатендә. Шулай ук Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл Украинадагы вакыйгаларга мөнәсәбәтен Татарстан халкына мөрәҗәгате аша белдерде. Дингә ышанучы һәр кешенең күңеле ниләр кичергәнен аңлыйм, барысында тынычлык теләп, чын йөрәктән дуга кылырга чакырам. Бөек пост, тынычлык, дуга кылу вакыты якынлаша. Бу көннәрдә Аллаһның изге Казан образы алдында дуга кылыйк. Рус чиркәве предстоятеле чакыруы буенча бар кешебез белән тиз арада тынычлык урнаштыруны, изге Аллаһы Тәгаләнең законсызлык көчәйтмәвен, үз бәндәләренең мәхәббәт һәм игелек белән тынычландыруын, яралыларга булышуын, мәрхүмнәрне тынычландыруын телибез. Без ихтыяр кешебезне күрсәтергә тиешбез. Кочакларга, зыян күрүчеләргә ярдәм итә алабыз. Безнең гуманитар складлар, әйберләр беренче кирәк-яракларны кабул итә, дип белдерде Казан һәм Татарстан митрополиты. Кораллы кешеләр вәкилләре дә берләшергә һәм теләктәшлек белдерергә чакырды. Президентыбыз Владимир Владимирович Путинның сәясәте дөрес. 8 ел дәвамында ул тынычлыкка корылган сәясәт үткәрде. Ул көнбатышында шуңа күндерергә тырышты. Халык мәнфәгатеннән чыгып эш йөртергә кирәк. Аларның үз карашлары бар. Әмма Украина җитәкчелегенең аңларга теләмәүләре шушы хәлгә китерде. Безнең халыкны күрә алмау, Бөек Ватан сугышында катнашучыларны күрә алмау, ил нацистларга, фашизмга әверелдерү. Бу нәфрәт миңа аңлашылмый, гомумән бер кешегә дә аңлашылмый, дип белдерде Татарстан Республикасы Ветераннар советы, Республика ветераннар иҗтимагый оешмасы комитеты рәисе Александр Бородин. Яшьләргә патриотик тәрбия бирү буенча актив эш алып барган Патриот Республика үзәге директоры Дмитрий Литвинов та теләктәшлек күрсәтергә өнди. Луганский һәм Донецкий халкы тыныч яшәсен һәм тыныч кына балалар үстерсен. Кызганычка каршы соңгы 8 елда Донецкий һәм Луганский өлкәләрендә өлкәннәр генә түгел, балалар да һәлак булган беләбез. Шуңа күрә килеп туган вазгыятьтә без илебезгә һәм аның кораллы кешеләренә теләктәшлек күрсәтергә тиеш, дип белдерде Патриот үзәге директоры Дмитрий Литвинов.